Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сез музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Аның алып баручысы мин Рөстәм Гыйльфанов булам. Алдагы минутларда якынлашып килүче ватанны саклаучылар көне турында сөйләшербез. Җырчыларның бу бәйрәмне ничек үткәргәннәрен сөйләрмен. Без башлыйбыз. Музыкаль каймак хит парадын шәп премьера белән башлап җибәрәбез. Карыйбыз һәм тыңлыйбыз. Әйтмикән, әйтми үтмикән, йөрәгемнең синдә типкәнен. Сине генә сөеп, ялкынымда көеп, ничек итеп гомер сүткәнен. Әллә әйтмикән, әллә әйтмимикән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк турыма. Сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк турыма. Күзлемикән читтән, йөримикән шулай килгәләп. Синең янда гына, тик син барга гына, синең белән дөньям түгәрәк. Әллә әйтмикән, әллә әйтмимикән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк турыма. Әллә сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк турыма. Әллә көтимикән, үзең миңа сыры җишкәнең. Назлы сүзләреңнән, нурлы йөзләреңнән, күңелемә бәхет күчкәнең. Әллә әйтмикән, әллә әйтмимикән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк турыма. Әллә әйтмикән, әллә әйтмимикән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк турыма. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк турыма. Егермешенче февраль Илнат Фархуллин өчен гап-гади көн икән. Никтер бу көнгә 8 март белән чагыштырганда игътибар җитеп бетми җырчы. Мәсәлән, 8 мартка иратлар бер атны алдан әзерләнә башлый. Хәтта бәйрәм үтеп киткәч тә әле тагын бер атна бара. Илнат, юкка борчылма син. Шуңа да бит алар хатын-кызлар. Ә без аларны саклаучылар һәм яклаучылар. Илнат Фархуллинның клибын да карар мизгелләр җитте. Җыры да бит туры килеп тора. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз.
Başımda tatlı yazmış tek sen gene. Sen bit benim yazmışımны yazılı etken. Rahmet sena par bolğаны üçün irken. Күңелләрдә җырлар туа син булганда. Bu dünyada şulay yaktыdır син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганда. Яшәүләрем үзе бәхет син булганда. Күзләремне нурландырган улы син генә. Сөюемә канат куйган тик син генә. Бер сүз дәшәм яратамын сине генә. Минем өчен син бит җаным тик бер генә. Күңелләрдә җырлар туа син булганда. Bu dünyada şulay yaktыdır син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганга. Яшәүләрем үзе бәхет син булганда. Яшәүләрем үзе бәхет син булганда. Син булганга. Син булганга. Киләсе баскычны яулаган җырлы гаилә ул Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Аларда 20 февраль көнне икеләтә бәйрәм икән. Фазлыевлар гаиләсе Алсуның туган көне белән бер рәттән ватанны саклаучылар көнендә билгеләп үтә. Бер-берсенә бүләкләр биришеп, матур җылы атмосферада бәйрәмнәр үткәреп җибәрәләр. Мәсәлән, узган ел Алсуга ике улы үз куллары белән кабырчыклардан, ягъни ракушкалардан төзелгән муенса ясап бүләк иткәннәр. Егетләр, афарин! Алсу һәм Азат Фазлыевларны якынлашып килүче бәйрәмнәре белән котлыйбыз да клипларын куеп җибәрәбез. Yazmışıma bir de Xuday seni Яшьлек сугмагыннан узганда Яратуым кеше арта бара Моңлы җырым таңда сузганда Язлар булып кергән күңелемә Назың белән
Şeşek kıymaz Tigizlik Dağımır biz bulsak Yazlar bulur Geride gönlüme Nazım bilen Beni korattın Nasıl güzellerine Beni başıdımın Senin gözlerini yarattım Yazlar bulur Geride gönlüme Nazım bilen Beni korattın Nasıl güzellerine Beni başıdımın Senin gözlerini yarattım Yazmışıma rahmetlimin bugün Bәхет kütüm kilir күндә дә Bizning süyümengi yanıp dursun Ayaklısı bulup dinlede Yazlar bulub girdi күңелемә Назың белән мине караттың Mıngsu gözlerine min aşıkman Sirli gözlerini yarattım Yazlar bulup geride gönlüme Nazım bilen beni korattın Mıngsu gözlerine min aşıkman Sirli gözlerini yarattım Mıngsu gözlerine min aşıkman Sirli gözlerini yarattım Музыкаль коймак хит парадындагы киләсе баскычтагы җырлы гаилә 23 февраль һәм 8 март көннәрен эшләп үткәрәчәк. Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар ял көне бәйрәм дип тормый. Һәр вакыт эштә. Шулай да быел алар берничә бәйрәмне берләштереп үзләренә зур бүләк ясаганнар. Гаиләсе белән җылы якка баралар. Нинди бәйрәмнәр турында сүз барасың диярсез? Узып киткән гашыйклар көне, кызлары Әминәнең 10 яшьлек юбилее 25 февраль, 8 март турында әйтәләр алар. Күреп торасыз, Хәйретдиновларның планнары зурдан. Аларга күңелле яллар телибез һәм җырларын куеп җибәрәбез. Icmahımlı min taktım Süyü dolu gözlerinde Bir gürüde min baktım Sine mine göz attım Minne sine göz attım Yüreğimde sönüp varman Hislerimle uyattım Sine mine göz attım Minne sine göz attım Yüreğimde sönüp varman Hislerimle uyattım Günlerimde yap yaptı Günlerimde yap yaptı Mehrbeti taşıp durğan Dağım bir dağım attı Sine mine göz attım Minne sine göz attım Yüreğimde sönüp varman Hislerimle uyattım
Tatlı ay kalktı Irinlerine tatlı İğnelerinin irtesinden Yüreğime ufattı Sinenine göz attım Minne sine göz attım Kükrəgimdə sönüb barğan Hislərimdə uyattım Sinə minə göz attım Minne sine göz attım Kükrəgimdə sönüb barğan Hislərimdə uyattım Kükrəgimdə sönüb barğan Hislərimdə uyattım Siz muzikal koymak hit paradını qarıysız. Biride populyar jırçılar her atna sayın öz layıqlı orunlarını alıp baralar. Kimdir bir basqış alğa mine, kimdir düşe. Dine Valiyeva sizge Gitme Xıyalım degen jırın təqdim ete. İqtibar ekranlarga. Min senin suratına xıyalda tudım
Ватаны саклаучылар көне һәр җырчының да төрлечә үтә. Ләкин аларның күбесе эштә үткәрә. Музыкаль коймак хит парадының киләсе резиденты Руслан Трапезников та бу көнне эштә була икән. Бүлеккә килгәндә 23 февральдә аның ял көне булса, Русланнан да бәхетлерәк кеше булмас иде. Руслан, быел барып чыкмаган, бәлки киләсе елда сиңа шундый зур бүләк насип булыр. Хәзер синең җырыңны тыңлап китәбез. Bek motor senin rəsəm İstəlik idi minden Yoxqa çıxdım min kübmə Özlədim Hələ aşıqdan əzəndən Jillərgə uçdum ikən İstəliyin yox irgən Adaşma jillərdə Adaşma jillərdə Jillərgə Aşanma jillərgə Jillərdə Adaşma jillərdə Jil dolunda irmələrdə Adaşma, adaşma, aşanma jillərgə Adaşqan hizlərgə Giləlir minim yanlarıma Giləlir, giləlir Tutamızның vəqdələrini Ketərmən min özüngni Yo'g'olsa da esdalik o'rasin Yadashamdagina meni Teg'amirlik yor etib Seni kela ko'rasim Adashma jillarda Adashma jillarda Jil dolunda irmələrdə Adashma, adaşma, aşanma jillərgə Adaşqan hizlərgə Giləlir minim yanlarıma Giləlir, giləlir Senin otur rəsmini Əzlədim min jillərdən Ekov yürgən əzlərdən Əzlədim jillərdə Adaşma jillərdə Jil dolunda irmələrdə Adaşma, adaşma, aşanma jillərgə Adaşqan hizlərgə Giləlir minim yanlarıma Giləlir, giləlir Музыкаль коймак хит парадының киләсе резиденты Шулпан Әхмәтҗанова. Шулпанның туган көне 24 февральдә.
Шуңа күрә 25 февральне алар зурлап үткәрми. Тик бу бәйрәмдә Шулпан берәр тәмле ризыклар пешереп, якыннарын куандыра икән. Җылы котлау сүзләре, тәмле әйберләр. 23 февральдә тагын нәрсә кирәк инде? Шулпан Әхмәтҗанованың зәңгәр экраннарда күренүе. Аны бергәләп карыйк. Саныдуғашта ұя құрмай қонар талы болмаса, Саныдуғашта ұя құрмай қонар талы болмаса, Яшәүләрнең ниямы бар көтәр кешең булмаса, Яшәүләрнең ниямы бар көтәр кешең булмаса. Бұл сені минем бар қанатым, бұл сені янымда ғана, бұл сені минем бар қанатым, бұл сені янымда ғана. Ғымыр кәйлер матуруза яратып тұрсаң ғына, ғымыр кәйлер матуруза яратып тұрсаң ғына. Қанатыбыз қайрылмасын тұрмыш юлын узғанда, Қанатыбыз қайрылмасын тұрмыш юлын узғанда, Мин бәхетле синең белән, сине янымда булганда, Мин бәхетле синең белән, сине янымда булганда. Яшәүләрнең ниямы бар, сөяр кешең булмаса, Яшәүләрнең ниямы бар, сөяр кешең булмаса, Җаныкаем диеп сине ярың көтеп тормаса, Җаныкаем диеп сине ярың көтеп тормаса. Яшәүләрнең ниямы бар, көтәр кешең булмаса, Бәгыркәем диеп сине сагынып көтеп алмаса, Гомер кәйләр матуруза яратып торсаң гына, Гомер кәйләр матуруза яратып торсаң гына. 23 февраль көнне дә бу җырчы кызык хәлләргә юлыга икән. Кем дисезме? Алинә Сафиуллина. Бер елны ул телефонындагы котлыйсы барлык иратларның исемнәрен җыеп чыккан һәм ялгыш WhatsApp группасы ясап куйган. Монда Алинәнең туганнары да, коллегалары да, дуслары да, җырчылар да һәм директорлар да булган. Әлбәттә, барысы да аптыраган. Алинә хәтта куркуыннан бу группадан чыгып та киткән. Ләкин аннан кире кайтып, барлык иратларны да ватанны саклаучылар көне белән кутлаган. Бу бәйрәм үтеп киткәч, ул группаны бетереп ташлаган. Менә шундый кыска гомерле группа. Тик күпме кешегә яхшы кәеф һәм онытылмаслык хатирә бүләк иткән. Ә без хатирәләрдән хит-парадка әйләнеп кайтабыз да Алинә Сафиуллинаны тыңлыйбыз.
sime yollarımını kümme adaştırma süyen yarımla uy hislerim buran yollarımda tımman yıllar kaplı yüzügan ömürne uylayım ötkenlerini süyü iseneli köngel küte hamman üzünne Appak karlar yağar, aklık saflık diler, dünya berhit şelin yabınar, karlı sukmak buylar, sigen yarım giler, yağmıdır şu suyu hakına. Oy hislerim buran, yollarımda tımman, yıllar kaplı yüzügan ömürne. Uylayım ötkenlerini, süyü iseneli, köngel küte hamman üzünne. Uylayım ötkenlerini, süyü iseneli, köngel küte hamman üzünne. Köngel küte hamman üzünne. Muzikal Koymak hit paradını devam etebez. Kilesi basqışta Rüstem Gülfanov, yağni min. 23 fevralni min de kütüp alam, yakınlarım bilen beyram etem. Emine buleke kelgende, minga kuldan yasalgan, şın көңілдән berilgen eyberler şuy. Tağın bir nerseni eytesim kile. Bu yıl birersi şitilge yollama berse, bik şat bulur edim. Yarый, eydegiz apama bağışlangan klipni da qarap ötik. Aşık süzün жылы күңелің ки Қиынылықтан сақлый тұрған фәрештемсің Бар дүнияның мәрхәмәтін жиғансыңда Бар изгелік сыйфатлары сыйған сиңа Apam bitsin
Җырчы Зәринә Асылкаева 23 февраль көнне иң беренче шитеп әтисен котлый икән. Нәкъ менә әтисе яраткан ризыклар пешереп, гаилә белән бергәләп көнне матур итеп үткәрәләр. Без дә алдагы минутларны рәхәт итеп үткәрәбез, чөнки хит-парадның киләсе позициясен Зәринә яулады. Карыйбыз үзен. Жегеләре шошышкәдә Корын инде матурлык Минем күңелемдә шундый Вакытны туктатырлык Калык шушы матурлыкта Калык шушы шәйләрдә Риза яуган мәхәббәттә Җырлар өйдәп көйләргә Син генә, син генә, син генә Елма иркәм көлгәнә Бәхетле булып яшәргә Син кирәген белгәнә Син генә, син генә, син генә Елма иркәм көлгәнә Бәхетле булып яшәргә Син кирәген белгәнә Таң белән бергә уянып, йөрәк шаклап балымда Инде татлы сүзләремне сөйләрмен мин тагын да Яшел чаклы үләннәрдә Калсын безнең хәзәбез Тик бергә бәхетле дигән Җан ашсын сүземез Син генә, син генә, син генә Елма иркәм көлгәнә Бәхетле булып яшәргә Син кирәген белгәнә Син генә, син генә, син генә Елма иркәм көлгәнә Бәхетле булып яшәргә Син кирәген белгәнә Киләсе баскычтагы җырчыны каршы алабыз. Ничек кенә гади яңгырамасын, Инсаф Марданов үзенә носки бүләк итсәләр дә шатланачак. Әйе, тик Инсаф армиядә хезмәт итмәгәнгә күрә 23 февральне бәйрәм итеп кабул итәргә тырышмый. Ул кечкенәдән үк бүләкләр алырга ияләнмәгән. Шуңа күрә ватанны саклаучылар көнендә дә үзенә бүләк көтми. Инсаф, үзеңнең җырыңны телевизор экраннарында күрү дә бүләк. Сине тыңлыйбыз. Һәр көнне керәсең төшемә Елмаеп чыгасың тирәнеңнән Шәшеңне җилләргә, җилләргә, җилләргә Таратып үтәсең тирәнеңнән Шәшеңне җилләргә,
yanarsın. Музыкаль коймак хит парадының асыл егетінде ишеттер һәм карар вакыт җитте. Киләсе баскыч иясе Илшат Сафин. Җырчының мондый бәйрәмнәргә исе китми икән. Быел да ул 23 февраль көнне үзенең концертларын куячак, ягъни эштә булачак. Тырыш егетнең позициясын аңладык һәм аның хит парадтагы лаеклы урыны белән котлыйбыз да клипын кушып җибәрәбез. Eşini yaşlı, güzel yaşlığımdı. Jırlarıma kuşar, jırlayman. Мен сынаудан тұрған тұрмашымынан. Bu dünyadan hiçte duymайман. Ömür, ömür, ömür öte bilsen. Utanmayımın yıllar ötkeniga. Yaşayım soluyum hamide bəxetlimi. Yaşlı günlerim kütkende. Ömür, ömür, ömür öte bilsen. Utanmayımın yıllar ötkeniga. Yaşayım soluyum hamide bəxetlimi. Yaşlı günlerim kütkende. Ömürde görməşi Damida balığa yığırə Onları deyip yaşagənlər günə Baları barısına da ilgirə Ömür, ömür, ömür öte bilsen Utanmayımın yıllar ötkeniga. Yaşayım soluyum hamide bəxetlimi. Yaşlı günlerim kütkende. Şeyleri ötüp küzleri kilseler de Yaşlık yazılarımda kalamın Yazmışı jillerine mini yerip Kileşe
Йөрәккә атылап барамын. Гомер, гомер, гомер үтә бирсен. Уфтанмыймын еллар үткәнегә. Яшим сулыйм хәмидә бәхетлемен. Кояшлы көннәрем көткәндә. Гомер, гомер, гомер үтә бирсен. Уфтанмыймын еллар үткәнегә. Яшим сулыйм хәмидә бәхетлемен. Кояшлы көннәрем көткәндә. Яшим сулыйм хәмидә бәхетлемен. Кояшлы көннәрем көткәндә. Дуслар, исегезгә төшереп үтәм, сез иң яхшы җырлар, иң яхшы клиплар һәм иң яхшы җырчылардан торган музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Резидентларыбыз арасында сезнең яраткан җырчыларыгыз да бардыр. Ә менә абыйлы энелле дуэт Акбулат һәм Фуат иҗатын яратып өлгерүчеләр, сез мондамы? Чөнки хәзер аларның TMTV Production командасы белән төшерелгән клипларын карап үтәчәкбез. Ак чәчәкләр кебек карлар ява, ак өметләр ява галәмгә. Кышның салкын көне кайнарына, тылсымын көткән сәдә күңелгә. Тылсымын көткән сәдә күңелгә. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхет булып карлар ява. Якты йолдызларны саныйм күктән, юлларым тылсымнан яктыра. Ихлас теләкләрем яңа елга, саулыктан Ходай берүк аерма. Саулыктан Ходай берүк аерма. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхет булып карлар ява. Яңа ел
Дуслар, TMTV премиясы якынлаша. Быел әлеге грандиоз тамаша эксклюзив рәвештә Уфада үткәреләчәк. Чемоданнарыгызны җыя торыгыз. Ләкин әле Уфага китәргә ашыкмагыз. Хит парадыбызга әйләнеп кайтыйк. Һәм Рифат Зариповның TMTV Production командасы белән төшерелгән бик мәгънәле клибын карап үтәбез. Bulutlarga tasma uristirli yaşın Bulutlar üksep tüge aşı yaşın Tuğanlıkның bir üzülse oraları Düzel olmaz erilip sıkırar yaraları Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek Şatlık kilse kaygıt diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek Şatlık kilse kaygıt diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Yaşın sıfat yuvatsa da bulutlarını Bulmaz indi elektrey жылытпаны Tuğan canlar tuğanlıklı yuğaltmasın Tuğan barda atlar kilip yuvatmasın Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek Şatlık kilse kaygıt diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek Şatlık kilse kaygıt diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Yaşın haman bulutlarını küzülep yürü Bulutlarını rencitkenin elle bilmi Tuğan bilen tuğanla şükür kemi gadet Tuğan jibin üzmegenni küter cennet Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek Şatlık kilse kaygıt diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Bu Big Sirakon gruppасы. Бүгінгі бізде ол yok. Миндә бар. Biz туганнар. Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek Şatlık kilse kaygıt diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Интернет челтәрләрендә дә дус булыйк. Кайнар яңалыкларны күзәтеп, яңа чыккан тапшыруларны карап бар. Музыкаль кайма хит парадының җиңүчесен беләсегез киләме? Димәк, бездән аерылма. Башта барлык катнашучыларын да искә төшереп чыгабыз. Сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм
яшәүләре үзе бәхет син булганда. Язлар булып кергән күңелемә, назың белән мине караттың, моңсу күзләреңә мин гашыгмын, сиңа күзләреңне яраттым. Син дә миңа күз аттың, мин дә сиңа күз аттым, күкрәгемдә сөнеп барган hislerimle uyattım. Yazmışımda nega nega tabılmadı. Jillerde Kadaşma jillerde Jill doluda yürmelerde Adaşma, adaşma, aşanma. Qanatımız qayrılmasın turmuş yolun uzğanda, qanatımız qayrılmasın turmuş yolun uzğanda. Min bəxtli senin bilən seni yanımda bulğanda, min bəxtli senin bilən seni yanımda bulğanda. Oy hislerim buram, yollarımda tımam, yıllar kaplı yüzüğanı ömrüne. Uylayım ötkenlerini, süyü iseneli, kuvir köte hamman üzünne. Var dünyanın merhametin jigansında, var izgilik sıfatları sigan siga. Etkey bilen erkeyimni alıştırgan, bu dünyada bikte aziz yakın bulgan. Opam bitsin, opam bitsin, bikte aziz yakın bulgan, opam bitsin. Singene, singene, singene Yılmayırken kölgene Bәхетле болып яшәргә Син кирәген белгәнне Şeşirle jillerge, jillerge, jillerge Aradım üdesin direnime. Ömer, Ömer, Ömer ötebilsen Uftanmayımın yıllar ötkenige Yaşayım solayım kanıda bәхетлеме Кыяшлы көннәрен көткәндә Яңа ел хуш килә дөньяга Ак бәхетләр ява, карлар ява Яңа ел хуш килә дөньяга Ак бәхет булып карлар ява Туган белән туган булып яшәү кирәк Шатлык килсә кайгы тисә туган терәк Туган белән тормыш күзе гөрләп бара Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга Ниһаять, абсолют җиңүчебезне каршы алабыз. Барлык коллегаларында узып, беренче урынга чыгу белән котлыйбыз һәм клипны куеп җибәрәбез.
Yeple bitille gurur Музыкаль коймак хит парадында катнашчыларыбызның 23 февральне ник үткәргәннәрен белдек. Шуның белән тапшыру үзенең азагына якынлашты. Сезнең белән мин Рөстәм Гөлфанов булдым. Барлык иратларында ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәм. Сау булыгыз.